егетләр, кулларыгызны кысыйм әле, хөрмәтле тамашачылар. Кемнәр икән капка төбендә дип уйлый торгансыздыр. Бүген бездә кунакта Татарстан Республикасының Актаныш районының Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары, егетләр, кызлар, зур итеп рәхмәт. Эй, рәхмәт, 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 рәхмәт. Барыгыз бар. Барыгыз, әзерләнегез тагын. Чыннан да, дуслар, шаккатып карап тордым име. Менә бит талантлы яшьләр кайда икән. Менә һәр районны искә төшерсәң, аның беренче чиратта шәхесләрен барлый башлыйсың. Ә инде Актаныш турында сүз чыкса, җәмәгать, аның беренче чиратта талантларын, андагы уңганнарны, булганнарны барлый башлыйсыз. Ә инде беренче президентыбыз әле эстрадада эшләгән һәм инде шәхесләре дә искә төшермичә мөмкин түгел. Алар районның бренды Әлфия Павзалова, Хәнәви Шәйдуллин, Газинур Фаррухшин, Илгиз Закиров, Азат Тимершаев, алар бихисап. Шуңа күрә дә менә бит нинди төбәк кунаклары бүген бездә капка төбендә. Шуңа күрә алкышлап каршы алыйк әле, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, үзем дә сагындым, күрәсем килә. Тагын да талантлырак яшьләр капка төбендә. Бүген Камил Җәвиттә. Рәхим итегез, кунаклар! Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Эх! Агыйделдән күренеп тора Актаныш басмалары шул. Кызлар чәчен үрә салса, җилферди тасмалары. Кызлар чәчен үрә салса, җилферди тасмалары. Эх, егетләр, әй, өздерәбез! Хасса! Хас! Хасса! Менә Актанышлылар шундый, хөрмәтле тамашачылар, аларны бер эшли башласалар, туктатып булмый, җырлый башласалар, бии башласалар да шулай. Шуңа күрә дә зур рәхмәт, Актанышлар! Үзебезгә кушалыйк әле. Үзегезгә үзегез. Менә сезне капка төбендә күрүебезгә чиксез шатбыз. Сезнең дә сезнең Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбленең даны инде Татарстанда гына түгел, аны төрле чит регионнарда да беләләр. Әмма дә ләкин сез беренче тапкыр капка төбендә. Сезне күрүебезгә чиксез шатбыз. Исәнмесез, һаумыгыз, здравствуйте. Менә минем шатланганны белсәгез, име, сезне күрүемә. Сез ничектер шатмы, юкмы? Бик шатланабыз. Син бик шатланмыйсың әле. Дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бүген бик кызу һәм кызык булачак. Кунакларыбыз, рәхим итегез. Табынга дип әйтмим, капка төбендә нинди урын табасыз, утырыгыз. Хөрмәтле кунакларыбыз, кәефләр ничек? Шәп кәефләр. Шәпме? Ну, ансамбльне, ну, менә ни өчен әйтәм име, бу ансамбльнең чыгышы мин һәр вакытта да Казанда концертларына барырга тырышам. Карыйм, сөенәм, шатланам. Әле Татарстанның район үзәгендә дәүләт ансамбленең булуы бу зур бәхет. Килешәсезме, кызлар? Дөрес, дөрес, дөрес. Менә минем уйлавымча, име, монда зур тырышлык хуҗаларда. Һәм шулай ук сәнгатьтә янып, көеп сәхнәне яратучы, халыкны яратучыларда дип әйтәсем килә. Әлбәттә. Килешәсезме, кызлар? Егетләр? Шулай. Ну, ансамбльнең тарихына килгәндә 66 елда нигез салынган, 69 елда халык исеменә алган һәм бүгенге көндә, хөрмәтле тамашачылар, ишетәсез микән, Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары һәм шулай ук Агыйдел дәүләт, дәүләт, бу ни шухрый-мухрый, җыр һәм бию ансамбле. А! Кызлар, гастрольләр бармы? Сезгә сорау бирим әле башта. Булыштыра. Булыштырамы? Әһә, булыштыра, булсын. Гастрольсез бит артист ул бит яши алмый, ул бит һавасыз тын алырга кирәк, һава сулаган шикелле, шулай бит. Инсия, менә мин тамашачыларда көтеп утыра торганнар, кемнәр икән болар? Инсия, син таныштырып кит әле, менә бу җегетләрдән башлыйк әле. Бик тыйнак, акыллы, боларның авызыннан берәр сүз чыгар микән, юк икән, белмим. Җәвит абый, рәхмәт, бик зур. Чыннан да, хөрмәтле тамашачылар, иң беренче чиратта исәнмесез дип үзебез исәнләшик әле. Татарстан Республикасы, Муса Җәлил исемендәге премия иясе, Актаныш районы, Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективыннан ялкынлы кайнар сәламнәр кабул итеп алыгыз әле. Ай, менә бит, а? Һәм Һәм инде чыннан да безнең ансамбльдә Татарстан, Башкортстан Республикасыннан бик күп үзләренең талантларының остасы булган җырчылар, биючеләр, артистлар эшли. Һәм әйтергә кирәк, күпчелек өлеше нәкъ тә менә безнең күрше Башкортстан ягыннан килгән яшьләр. Их, Били. Илсөя, үземнең яшьрәк чагым булса, бәлки шушы ансамбльдә эшләр идем. Алыр идегезме, юкмы? Әлбәттә, алган булыр идек сезне. Хуҗалар, ишетәсезме, алырлар иделәр. Һәм менә таныштырып үтәсем килә, безнең беренче егетебез ул Наил Мөхәммәтҗанов, безнең хор җитәкчесе. Баш хормейстерыбыз безнең Наил, ул Башкортстанның Яркәй районыннан. Яркәй авылы, Авылы. Илеш районы. Илеш районы. Күрше, ни хәл, Наил? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Күрше торып бер тапкыр күрешмәгәнбез. Менә кайда күрешергә насыйп булган. Адәм баласын эчәр су, ашар ризык йөртә дип әйтәләр. Наил, аңладым. Яркәйләр карый. Икенче егетебез Рәмис Сәйфетдинов. Сәйфетдинов ул безнең Башкортстанның Шәммәт авылыннан, безнең Роберт Миңнуллинның якташы. О, Бик талантлы егетебез. Ай, син бит легендалар авылыннан, Роберт Миңнуллин. Шәмәк, рәхим ит. Шәммәт. Шәммәт, Шәммәт. Безнең ансамблебезнең солисты Фәнис Яхин, ул инде бик шук, бик акыллы, бик булган, бик уңган егетебез безнең. Башкортстанның Исәнбайда тудым, Исәнбай. Торачыда үстем. Илеш районы? Әйе. Илешләр, Илешләр. Менә Торачы авылы Зәмирәнең авылдашы була ул, безнең Фәнис. Аңладым инде мин. Фәнис бик шат, бик шат. Менә башкортларның, име Башкортстанда туганнарның менә Татарстанда эшләүләре үзе зур шатлык дип әйтәм. Менә ике республиканы тоташтырып, берләштереп, татулаштырып, дуслаштырып, туганлаштырып торган менә шундый егетләр, кызлар булганда, әле ансамбльдә кызлар да бардыр, име? Барлармы кызлар? Кызлар да бар. Менә, менә күрәсезме, хөрмәтле тамашачылар, нинди талант ияләре. Киттек. Һәм инде безнең сез үзегез таныштырып үттегез. Айрат Нуриев ул безнең аккомпаниатор. Ул Актаныш егете. Күренеп тора. Актанышныкы. Күренеп тора. Без бу рәткә утырган кызлар, егетләр, кинәнеп әйтик әле, Актаныштан без. Кызыбыз Гөлназ, ул безнең артистыбыз, артист, солист. Солист Бик кыз. матур дип җырлый, бик акыллы. Кызкай, ханым дип әйтергә Ханым. кирәк инде. Актаныш кызы Гөлназ Хабирова. Инсия, Актанышта җырлый белмәгән кеше бар микән ул? Җырлый һәм бии белмәгән Бии кеше белмәгән. юк. Алар бит шуңа күрә әйтәм мин, Актанышта бу ансамбльнең тууы, барлыкка килүе, менә аның сәбәбе дә шул, талантларны кая куярга белмиләр. Шуңа күрә бер төбәккә җыеп, бер коллективка җыеп, рәхәтләнеп име, дәүләт күләмендә шундый ансамбль төзүнең дә сәбәбе шул. Шуңа күрә килешәм, Гөлназның җырлап чыкканы, аның тавышы аерылып тора әллә каян. Шулай. Һәм инде безнең хор кызлар белән шөгыльләнүче хор Мастер. Мастер була инде. Лилия Ривалина, Мустафина, ул Лениногорский кызы, ләкин ул бик күптән безнең Актаныш килене. Шулай булгач инде без аны кабул итеп алдык. Безнеке Лилия Мустафина. Лилия. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре. Менә шулай дип әйтергә кирәк. Бөтен регалияләрен әйтегез, хөрмәтле дуслар, чөнки ул эшләп алынган, тир түгеп алынган хезмәт җимеше. Шуңа күрә исемнәрен әйтик. Лилия, бәгырем, менә бит нинди бәхет Лениногорскийда туып име Актанышка кияүгә чыгып, нинди ансамбльдә эшләү үзе зур бәхеттер, шулаймы? Зур бәхет. Әле Аллаһка шөкер. Бу әле кияүгә чыгудан да зур бәхеттер әле. Ансы обязательно. Менә шулай әйтәсең килгәне. Инсия, синең белән менә Гөлназ Лилия таныштырып киттегез әле. Ниндирәк ханым бу? Ниндирәк кеше бу? Матур итеп менә бөтенесе таныштырып китте. Инсия бу безнең алып баручы апабыз инде ул. Әйе, үзе хорда җырлый, үзе сөйли, концертларыбызны алып бара да, алып кайта да. Инсия Габдуллина. Ах, Таныш булыгыз. Инсия, кияүдәдер бит. Аллаһка шөкер, Җой таби. Ләкин бүген менә монда килдек без. Без иптәшләребез өйдә булгач, без бүген Кирәкми алар. туташлар һәм Әй, кирәкми. әфәнделәр дисәк тә ярый. Менә гастрольгә чыгып киткән ирләр алар капканы ачып чыгып бер адым атласа, алар инде буйдак, шуңа күрә. Менә мин дә шулай, бүген йөзекне салып килдем. Әй, бармак тирли. Әй, теге берәү әйтә икән бит, ЗАГСта да ул бармак, менә йөзек кигәндә шундый сопротивляться итте, шундый каршылык күрсәтте бармакка, менә размеры да туры килә. Шул йөзек керми инде, керми, керми дип әйтә. Шуңа күрә, яра, борчылмагыз, шаярып кына әйтәбез, дуслар. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, уңышлар юлдаш булсын. Сезне коллективта күрүебезгә без генә түгел, меңләгән тамашачылар бүген карап утыралар име? Һәм инде Актанышлар горурлана торгандыр. Әлбәттә. Сезнең коллектив белән менә бүген сезнең кунакларның шушында булуы, ә инде монда бит әле тагын бер егетебез бар. Мин инде менә таныштырдым, име, Салават дип кенә, әмма дә ләкин бит инде кайсы яктан, Актаныштан икәнен дә белдек. Әйе, әлбәттә, Салават белән таныштырмый бу мөмкин түгел. Ул безнең Актаныш районының Иске Әлем авылы егете. Ул безнең ансамбльдә бик югары урын алып тора, чөнки һәрбер концертта яңгыраган җырларга, биюләргә ул көй язучы. Аранжировкалар эшләүче. Әйе, аранжировка остасы Салават Фатхуллин. Менә талантлы кеше ул тыйнак була бит. Ул менә минем кебек күп сөйләми. Гафу итегез, Яңа Әлемнән икән. Яңа Әлемнән. Ул Актаныш белән янәшә генә. Әйе, без Актанышка барганда һәрвакытта да Байсар аша кергәндә Әлемне узып китәбез. Әле сезнең йортны да күргәнем бар минем. Әйе. Ул вакытта әле син туганда ул салам түбәле иде, хәзер инде калай түбәле. Шуңа күрә Салават, гармунда кайда өйрәндең? Дөресен әйт әле. Мунчадамы, өйдәме, мәктәптәме? Мәктәптә, музыка мәктәбендә. Актанышка йөреп укыдыңмы? Әнә күренеп тора шул, күренеп тора. Шуңа күрә бик арыгансың, күп йөргәнсең син. Егетләр, кызлар, бик шат сезнең белән танышуыма. Репертуарга килгәндә, хорда гына җырлыйсызмы, я булмаса үзегезнең дә репертуарыгызда ялгыз җырлау, җырлаулар, җырлар бармы? Хор белән дә җырлыйм, плюс солировать итәм. Сольный җырлар да җырлыйм. Иң яраткан җырларыңның берсе? Алла. Юк, менә репертуардагы. Репертуардагы? Менә чыгасың, инде ул, ул бит, Фәнис, яраткан җыр булса име, менә шушы концертның шушы җирен көтеп торасың, менә мин хәзер чыгам, менә мин хәзер күрсәтәм, әле мин хәзер сез, әле тамашачылар сез күрсез, ә мин кем икән? Бармы шундый бер җыр? Безнең илләр. Безнең илләр, бер куплет. Безнең илләр сахра җирләр, сахра җирләрдә күлләр. Безнең илләр сахра җирләр, сахра җирләрдә күлләр. Кояштан да якты булар безнең алдагы көннәр. Кояштан да якты булар безнең алдагы көннәр. Айли Җәмилә, җәй көннәре ямьлелә. Айли Җәмилә, җәй көннәре ямьлелә. Менә элекке җыр. Рәхмәт, ай рәхмәт, Фәнис. Менә, менә Илеш районы, утырасыздыр әле телевизор карап, кара нинди талантлар Татарстанда хезмәт куя икән дип. Шуңа күрә рәхмәт, энекәш. Ну, сине кырга килим әле, брат. Хәлләр? Яхшы. Арада иң тыйнагы син ахыры. Менә карап торам, шундый сөйләшмисең дә син, шул кадәр тыйнак. Сәхнәгә чыкканда оялмыйсыңмы, юкмы? Оялыштырам, була. Оялыштырасыңмы? Әһә. Оялмый булмый бит инде. Ул, беләсеңме, сәнгать кешеләре арасында нәрсә дип атала? Ә? Сәнгати мандраж. Әгәр дә ул мандраж булмаса, дулкынлану булмаса, димәк, син сәхнәне, тамашачыны яратмыйсың дигән сүз. Шулай бит? Шулай. Ә? Шулай. Гаилә бар? Бар. Балалар бар? Бар. Берәү, икәү? Берәү. Берәү, Аллага шөкер. Әллә хәләл җефетең дә ансамбльдәме? Ансамбльдә, әйе, биюче. Сезнекедәме? Йо, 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 йо. Өйдә шул кадәр, эштә шул кадәр. Юк, син аны миңа карап әйтә, ә без нишләргә тиеш? Үзегез сайла, мин эшлим. Менә рәхәтме соң үзегездән сорыйм. Ә? Нык рәхәт. Менә менә әйтеп бетереп булмый инде аны менә. Шулкадәр рәхәт менә. Җитәкчеләр дигәннән, менә мин нәрсә әйтәсем килә. Әйдәгез әле болай итик. Менә ансамбльнең тарихына күз салыйк әле. Чөнки 66 елдан үзенең иҗатын башлаган коллектив 69 елда халык исеме алган һәм бүгенге көндә дәүләт статусын йөрткән бу ансамбльнең име моның бит репертуар булырга тиеш. Беренче чиратта коллектив булырга тиеш, монда җитәкчеләр булырга тиеш. Менә репертуарга килгәндә нинди биюләр, нинди җырлар менә гомумән хөкем сөрә шушы ансамбльнең репертуарында? Кызлар. Әйткәнегезчә, сезнең сүзегез белән бик дөрес килешәбез, Җәвит абый. Һәрбер елны яңа концерт программасы белән без мәдәният министры каршында отчет тотабыз. Һәм репертуар сайлаганда нәкъ тә менә үзебезнең төбәккә, Актанышка хас булган, үзебезнең телебезне, динебезне, милләтебезне күрсәтә торган җырлар, биюләр сайлыйбыз. Гореф-гадәтләребезне. Гореф-гадәтләребезне менә җырларыбыз, биюләр аша халкыбызга күрсәтергә тырышабыз. Ай рәхмәт, ай рәхмәт. Инсия, монда син генә сөйлисең ахыры, монда башка сөйләүче юк. Менә сезнең ирләрдән дә бәхетле ирләр юк инде, хатыннар сөйләшми боларның. Ә, сез сөйләшәсезме, Лилия? Сөйләшәбез. Сөйләшәсезме? Ә? Карагыз әле, менә ансамбльдә дигәндә аны кайсы берсенең хәләл җефетләре ансамбльдә эшли, сезнекеләр эшләмидер бит? Юк, юк. Юкмы? Яра, сездә дә андый бәхет бар икән әле, Аллага шөкер. Шуңа күрә менә ансамбльнең коллективка килгәндә, татумы коллектив? Бер-берегезгә ярдәм итү бармы? Менә театр коллективлары килә, име? Алар инде һәр вакыттагыча дустанә мөнәсәбәттә, бер-берсенә кунакларга йөрешәләр алар, туган көннәр, бәби туйлары һәрбер вакытта аралашып яши. Сездә бармы ул гадәт? Барысы да, барысын да бергәләп үткәрергә тырышабыз. Туган көннәрне нинди бәйрәм булса, уртакка салып, бергәләп, бергәләп күңел ачабыз. Ансамбльнең тагын кайсы ягы ошый? Әйт әле, Лидия, менә Лениногорскидан килгән кыз име, Актанышта төпләнгән, гаилә бар, эш бар. Кайсы ягы ошый, кайсы ягы ошамый? Әйт. Ну, иң беренчедән, профессиональ ансамбль булуына бик шатланабыз инде. Элек без аны РДК инде зданиесында эшләгән идек, народный вакытында. Хәзер уже менә профессиональ рәвештә эшләйбез. Профессиональ җырчылар, профессиональ биючеләр, уже махсус костюмнар, махсус сәхнәләр. Барысы да менә уже икенче төрле инде. Но костюмнарны карап тамашачылар да шатлангандыр инде, шаккаткандыр, чыннан да күренеп тора инде. Чын үзебезнең милли узорлар белән эшләнгән, тектерелгән. Кемнәр тегә костюмнарыбызны? Без инде төрле шәһәрләрдә, төрле тегү цехлары, төрле фабрикалар белән эшлибез. Әйтәләр бит, кунакны киеменә карап каршы алалар, ә инде акылына, белеменә карап озаталар. Шулай бит? Шулай, шулай. Килешәсезме, Гөлназ? Ә? Без елда яңа программага, яңа җырлы биюле композицияләр куярга тырышабыз. Һәм һәр елны, Аллага шөкер, безнең җитәкчебез Лилия апа Ялалова, Лилия Мәүләвиевнага рәхмәт. Ул һәр вакыт безгә яңа костюмнар тектерә. Лилия ханымны белмәгән кеше бармыни? Алар гаиләләре белән сәнгатьтә бит. Ул Илнар Ялалов, хәләл җефете Илнарның. Шуңа күрә менә бит нинди талантлы кешеләр, алар шундый җирдә эшләргә тиешләр. Шулай бит. Һәр вакыт ул безне бер вакытта да русчалап әйткәндә обижать итми. Шулай булгач, без һәр вакыт шулай матур булып, бай булып, купшы булып чыгабыз сәхнәгә. Шулай. Менә мин нәрсә әйтәсем, тагын сорыйсым килә, җегетләр, кызлар, име. Менә коллектив төзелгән вакытта башта бит инде юклык. Бөтен нәрсәне китереп бирмиләр, үзегезгә тырышырга кирәк. Менә шушы вакытларда авыр моментлар булдымы? Кызык моментлар, Фәнис. Минем әле ансамбльгә килгәнгә бик күп вакыт үтмәде, шуңа күрә мин килгәндә бөтенләй бер дә бар юк уже. Син гел әзергә мәзер генә йөрисең инде. Авырлык кичермәдем. Башкортстан җегетләре шулайрак инде, без әзрәк нейрәк, шуңа күрә. Ә менә җегетләр әйтик. Менә беләсеңме, Җәвит ага, безнеке дә шул ук хәл, без менә рәхмәт Лилия апага әзергә генә килдек. Бөтенләй бер әзергә. Юк, син үзеңнең берәр өлешеңне кертәсеңме соң? Менә хәзер килгәч бит инде анда эшләргә кирәк. Лилия, Лилия апа, Лилия апа, тегене эшлик әле. Лилия апа, бу әйбер кая? Лилия апа, гел Лилия апа булмый бит, аның бит инде гаиләсе бар, аның балалары бар. Без бит менә күбрәк өлеш кертәбез хормейстер буларак. Җыр репертуар сайлау белән, репертуарларны эшләү белән. Менә шул яклар елдан-ел яңартырга тырышабыз инде. Ә менә репертуар төзегән вакытта, менә репетиция вакытында берәр кызык мәзәк хәлләр булганы бармы? Ә? Бармы? Кызыклар бар инде ул. Ну-ка, ә? Җырлай башласаң да кызыклар бик күп. Берәй бер сөйләп үтим әле. Булган хәл, кызык хәл. Шулай гастрольдән кайтып киләбез, төн уртасы. Безнең автобус шундый зур инде, безнең пароход хәтле мин дәйме? 50 ничә кеше сыймалы. Мин шоферның йокысы килмәсен өчен янында сөйләшеп барам. Теге запасной шофер урынында дип әйтәм, ишек аста. Әйе, бәй, хәзер Пущадан Актанышка борылырга торабыз, киләбез, и каршыга бер фур килә. Фур килә, Айрат абый. Мин әйтәм, Айрат абый миннән сорый шаяртып, Фәне җитешәбезме, ул юкмы дип. Борылырга инде. Мин әйтәм, без җитешәбез, мин әйтәм, менә арттагылар җитешми диде миннән шулай. Кайтканчы Актанышка кайтканчы көлде шунда. Озын була без алда, тегеләр артта бит инде. Мин әйтәм, без җитешәбез, менә арттагылар җитешми, мин әйтәм. Алла сакласын, юлда гафу ителмәслек бер хәрәкәт име. Шуңа күрә ул теге гафу итү дигәннән бит арыслан чокырга төшкән. Чыга алмый икән. Агач башында маймыл сикергәләп йөри икән. Әһә, эләктеңме? Шул кирәк сиңа. Әһә, хәзер сине аталар, аучылар килеп, тешләреңнән сувенирлар ясыйлар, тиреңне тунап идәнгә җәяләр. Һә, эләктеңме? Бер заман агач ботага сынып та төшкән, теге маймыл теге арыслан кырына килеп тә төшкән. Кара әле, беләсеңме, менә арысланкаем, гафу үтенергә генә төштем дип әйтә, гафу үтенергә. Шуны күрә, гафу үтелмәслек хәлләр секунд эчендә була. Шуңа Алла сакласын, Алла ярдәм бирсен. Гомумән, шундый кызык хәлнең гә тарылдык без үзебез. 1914 2014 ел, ялгыш әйттем. Төркмәнстан. Но ветеран икәнен күренә, бутала башладым. Төркмәнстан Республикасында гастрольдә булырга. Бу бик ерак бит бу. Бик ерак, әйе. Актаныштан автобусга утырып, иртә белән чыгып киттек Казанга, 6 сәгать килдек. Казаннан очтык Мәскәүгә, Мәскәүдән очабыз Төркмәнстанга. Без инде озын көн буена, озын сутка бер сутка юлда, һава юлында, аяк өсте дигәндәй, арып, талып килеп төштек таңда Төркмәнстанның аэропортында. Хәзер сумкаларыбыз, һәрбер кешенең кулында чемоданнары, чехоллары, тәмам йончыганбыз, шул каты арыганбыз. Менә бик тә кыяфәтебез матур булмагандыр инде, күрәсең инде. Һәм шул вакытта безне каршыларга килде Төркмәнстан ягыннан делегат. Ул шундый спай гәүдәле, матур абзыең инде. Керде дә бу. Һәр безгә сынап-сынап карый инде. То беребезгә карый, то икенчебезгә карый. Бик мәзәк менә нидер әйтергә теләгән кебек. Нинди колхоз икән бу диде. Шуннан соң бу абыең әйтмәсенме? Татарстан кызларын, татар кызларын башкачарак күз алдына китергән идем мин ди. Бу хәтле ямьсез кызларны каян таптыгыз ди. Һәм кич. Һәм безнең икенче көндә концерт. Концерт бирәбез, сәхнә читендә көтәбез. Бу абыең килеп керде. Керде дә. Бу кичәге кызлармысың ди безгә карап. Без шул хәтлек матурлаган идек. Юк, өченче көнге кызлар бу диярин. Менә шулай бик авыррак, бик кайсы. Шуңа күрә бит ул гастрольнең аның күңелле моментлары була име, ул юлдан килеп төшәсең инде, хәл беткән инде, әлсерәгән, әле бит әлсез Төркмәнстанга барасы булган, анда бит ике генә чемодан түгел, әле бит тагы бер буш чемодан да була, алып кайтырга бер нәрсә. Шуңа күрә мин килешәм. Ә инде сәхнәгә чыккач, сез инде башка, шулай бит, күз алдына китереп буны танымыйлар да. Мин менә сезне урамда күрсәм танымас идем. Афәрин! Ай, Гөлназ! Менә бу җырыңнан соң сиңа мин кура җиләгем генә дип эндәшәсе килә бит. Килешәсеңме? Менә бит алар Актаныш кызлары шушылай бит алар. Алар менә җырлары белән булса да гашыйк итәләр дә куялар. Гөлназ Хәбирова, алкышлар. Кая, җегетләр? Ә? Хәтта җегетләр уеп утыралар. Шука рәхәт булды. Җәйгә кайтып килде. Җиләк җыйган вакытларга кайтып килде. Гөлназ, кайда укыдың? Бу кадәр сәләт каян? Алабуга мәдәният йортында. Әтиләрең, әниләрең җырлыймы? Әнием җырлый, әтием баянда уйный. О, күренеп тора шул. Хәзер улым да җырлый. Ә? Улым да җырлый хәзер. Менә бит, әйтеп тора бит, каян килгән бу сәләт дип. Гөлназ, тагын бер тапкыр зур итеп рәхмәт. Ярыймы, матур җырың өчен, чыннан да репертуардагы иң яраткан җырың шушыдыр, ә? Бардыр, башка җырлар да бардыр бит. Күп инде. Эстрада җырларын җырлыйсыңмы соң? Эстрада да бар, халык җырлары да бар. Ат, менә бит, матур җыр. Кызлар, егетләр, килешәсезме? Нәрсә? Әлбәттә килешәбез. Ә? Нәрсә? Бик уйга калдыгыз, егетләр. Сездән башлыйм әле. Гөлназның җырлаганы, сез әйткәнчә, җәйге җиләк уже күңелгә килеп китте. Җәйге җиләкләр җыясы килеп. Әй, син әллә кая барып кайттың инде син? Әллә кая барып кайттым. Әй, син һаман әле монда түгел, син каядыр башка җирдә. Син Актанышта или Башкортстанда йөрисең? Башкортстанның тау якларында. Тау якларында. Гөлназ белән. Гөлназ белән. Ишетеп кенә калсын, ә, Гөлназ. Телевизордан теге абзый. Көнләшәме, юкмы? Юк. Юк. Ну бит сәнгатьтә көнләшмичә булмый. Бары көнләштерә торгандыр. Ә? Теге бер бер хатын да әйтә икән иренә. Син күрше хатыны белән нәрсә турында сөйләшеп торадыр инде? Менә һава торышы турында сөйләшеп тор. Эй, син синоптик. Мин сиңа күрсәтермен, тагын бер тапкыр очрашсаң шул күрше хатыны белән. Менә җәй көне яңгыр, кар яудырып, мин сине штормовой предупреждение белән буран чыгарып очыртам дип әйтә. Шуңа күрә ирләр алар шулай. Шуңа күрә ирләргә бик ышаныч юк. Но шулай да ак көнләшү булырга тиеш. Сәнгатьтә көнләшмичә булмый. Менә иҗатташ дусларыннан көнләшәсеңме, юкмы? Уңышлар өчен сөенәсеңме? Сөенәм. Нинди көнләшү? Ак көнләшү белән. Шулай бит. Чөнки бергә тату яшәгән коллективтар шулай булырга тиеш. Әйдә. Серле сандык. Ике кеше җитәме? Җитә, утыр. Хуҗа кеше утыра монда. Кая, дәртлерәк, дәртлерәк. Да, дәртлерәк, дәртлерәк асты. Оп. Опа. Ах, егетләр, братлар. Ясса. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Егетләр, кызлар, серле сандык. Монда бик уникаль әйбер. Сез белмәгән әйбер юк. Актанышлар бигрәк тә. Алар бөтен нәрсәне белә, алар барсы да укыган. Монда бит инде белем буенча. Лилия, син кайда укыдың? Казанда. Институт? Ие. Сәнгать институтында. Ие. Сәнгать түгел, пединститутны бетердем. Педуниверситет. О, әле синдә укытучылык һөнәре дә бар. О! Сәнгать мәктәбендә дә укытам балаларны. Син әле бигрәк тә, ни, моны белергә тиешсең. Ә син инсен? Алабуга. Ә? Алабуга. Культура агарту училищесында агарттыгыз инде. Сез кайда укыдың? Уфа сәнгать институтында. Кемдә? Академиясендә. Хоровой дирижер. Кем укытучың? Буткевич. Ага, беләм, минем күрше ул. Син кайда укыдың? Уфа сәнгать училищесында. Кем классында? Битсеева Фатима Борисовна. Уже 3 яшь тора. Сандыкта бик кирәк әйбер. Көндәлек кулланыла торган әйбер. Көн саен кулланыла. Менә ул әйбер булмаса, име, менә нәрсә дә җитмәгән кебек. Менә җитми инде шул әйбер. Җәй көне өстен кулланалар. Кыш көне астын кулланалар. Ну, инде менә шундый әйбер ул әйбер. Менә кайчагында нык кирәк була инде шул әйбер. Менә бүгенге чорда бигрәк тә инде ул, о, бик нык кирәк булды инде ул. Аның төрлесе бар хәзер, төрле төстәгесе бар. Аның шәмәхә төсендә дә бар, кызылы да бар, агы да бар, сарысы да бар. Суган дибез. Ә? Суган. Ә нишләп суган? Кем әйтте? Мин әйттем. Лилия, нигә суган? Кызыл шәмәхә ак дигәнгә. Шуңардан гына белдеңме? Асты да, өсте дә куллана дигән. Әй. Яратасыңмы? Яратам. Җылатамы? Җылата. Җылаткан чаклар булдымы? Булды. Менә җәмәгать, менә кул чабабыз! Музыка! Эх, егетләр, чыннан да яз көне өстен кулланабыз, көз көне астын, кабыгын әрчеп, Бу чыннан да суган. Лилия ханымга алкышлар һәм зур итеп рәхмәт. Бәлки ышанмассыз, нәрсә икәнен күрсәтим әле. Менә специально сезнең өчен. Нәкъ үзе, нәкъ үзе. Бүләк, Рәхмәт. күчтәнәч, кабул итеп ал. Ач йөрәк ачы суган Бәрәдәйгә туган. Һәм бүләк кенә түгел, монда бүләк җаза. Җаза сиңа. Кәкү кычкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгырем сине, Еллар буе тилмереп. Туймас ахыр мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Эзләдем бәгырем сине, еллар буе тилмереп. Туймас ахыр мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Булды. Булды. Рәхмәт, Җәүдәт абый. Мин тагын бер ике куплет көткән. Җазам үтәлде. Ну, Актанышлар чабылды. Һаман биетәсем килгән иде. Зур итеп рәхмәт. Ну, Актанышлар кыздыра. Ай, рәхмәт, кызлар, ай, рәхмәт. Сезгә карап монда урында басып торып булмый, тамашачылар нишләгәндер. Менә Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле кызлары, җегетләре шундый. Килешәсезме, юкмы? Килешсәгез кул чабасыз, килешмәсәгез чыгып чабасыз. Ай, молодцы. Ай, афарин. Гомер буе кызыштым биючеләргә, әйткәнем бар инде. Ну, егетләр. Рәмис, кәефләр? Яхшы. Синең әйбәт булса да йөз үзгәрми, начар булса да, син бер ноктага карагансың инде, синең менә мимика шундый, син шул кадәр тыныч кеше булып була микән ул? Ә? Булган бит инде менә. Рәмис, ә? Җылытасың. Менә мин шундый кешегә бәйләнәсе килә. Рәмис, кара, көлә белә бит. Көләсең. Рәмис, кара әле. Менә җыр бит инде ул юлдаш. Шулай бит. Җырламыйча яшәп булмый. Тагын нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Әйт әле. Тамашачыларга бер авыз сүз синнән ишетәсе килә бит. Утыралар тамашачылар, телевизор карап Камил Җәвитне, бу җегет вообще сөйләшми микән әллә диләр. Вак-төяк кул әйберләре белән шөгыльләнергә яратам. Кул әйберләре нәрсә ул кул әйберләре? Вилка, кашык, пычак. Ремонт. Ремонт любой. Теге ремонт дигәннән, кашык вилка дигәннән Брежнев теге дөньяга эләккән бит. Кайткан теге дөньядан. Ул вакытта Андропов бит инде. Андроповка килгәндә син дә бер атнадан соң минем кырга киләсең. Мин сиңа бер генә үтенечем бар. Рәхим итеп, зинһар өчен бер нәрсә алып килмә. Нәрсә алып килим соң? Менә кашык, чәнечке, пычак кына алып кил. Нигә дигәч, теге дөньяда Гитлер чүкеч белән, урак белән ашатып интектереп бетерә иде. Нәрсәләр үз кулы белән ясаган нәрсә бар, әйт әле. Үз кулы белән ясаган шкаф, урындык, өстәл. Бәләкәй чакта казы ясы үргән бар. Бәләкәй чакта? Ничә яшь ул вакытта? Мәктәптә укыган вакытларда инде ул. Әйе. Бу теге Агыйдел буенда үскән, Сөн буенда үскән. Сөн буенда үскән талларны вакытында җыеп, сынмый торган вакыты. Кайчан беләсеңме сынмый торган вакыты талның? Кыш көне инде. Юк, мин беләм кыш көне, ул кыш көне үк түгел, кыш көне сынарга мөмкин. Кайсы айда? Белмисең инде. Юк, аен белмим. Аен белмисең инде, белмисең. Казы ясын точно үзең үрдеңме соң син? Үзем үрдем. Ярар, ату. Юк, сөйләштерәсе килә, бия, кызык итеп кенә. Рәмис, Рәмис, менә Уфа сәнгать училищесын тамамлагансың, вокал бүлегендә. Шулай? Юкмы, хор бүлеге? Хор бүлегендә. Шуңа күрә җырлау осталыгы шуннан, бәләкәй чактан гаиләңдә берәрсе җырлыймы менә синнән башка тагын? Әни. Әниең җырлый. Нишләп ул әниләрдән күчә микән? Бөтен кешенең дә әнисе җырлый. Беләсезме ни өчен? Әниләр җырлый. Ә? Әйе, чөнки баланы йоклатканда да күбрәк бит әниләргә төшә, җырлар җырлап, менә шушы җырлар сеңеп кала. Бәләкәй чакта әниеңнең берәр җырлаган җырын хәтереңдәме? Юк, хәтердә түгел. Әниең исәнме? Исән, исән. Аллага шөкер. Әй, исән сау гына булсын, шатланып утыра инде, карап, менә минем Рәмисем, Аллага шөкер, бүген теле ачылды, сөйләшә башлаган икән дип. Исеме ничек? Гөлҗидә. Гөлҗидә апа. Апа дип әйтәм инде. Бәлки ул миннән яшьрәк, Гөлҗидә апа, улыгыз шулкадәр тәртипле, акыллы, әле киленегез дә ансамбльдә эшли икән, бергә эшлиләр, татулар, Аллага исән сау гына булсыннар. Менә зур хөрмәт инде бу, зур хөрмәт, зур хөрмәт, зур бәхет инде. Наил, килешәсеңме? Бик тә килешәм, бик тә килешәм. Син дә сүзгә саран, Наил, әйт әле. Син сәхнәне яратасыңмы, башка эшне яратасыңмы, гаиләңне яратасыңмы? Әйт, кайсын ныграк яратасың? Мин барысын да яратам. Барысын да яратам. Барысын да бер тигез яратып булмый. Гаиләне иң беренче. Беренче, беренче гаилә инде. Әйе, аннан? Гаиләдән соң инде сәхнәне яратам. Сәхнәне яратасың. Сәхнәдән калган буш вакытымны башка эшкә. Нинди эш, нинди эш, әйт әле, нинди эш яратасың, әйт әле. Нинди эш эшләргә? Ну бит инде теге буш вакытлар күп була. Ир-ат нәрсә эшләргә тиеш инде? Үз йортыгыз белән торасыңмы? Үз йортым белән торам. Буш вакытта җәй җитсә җир эше, кыш җитсә кар эше. Әйе. Тоже бик ни, бик хитрый гына, хәйләкәр генә җавап биргән кешеләрнең берсе бу Наил дус инде, шуңа күрә. Әйе, рәхмәт, кул чабабыз. Ярар, әзрәк сөйләштеләр, чөнки сәхнәдә сөйләшә белмәү шулай ук ярамый, чөнки һәр артист ул сәхнәдә җырлый да белергә тиеш, җыр арасында сөйләшә дә белергә тиеш. Шуңа күрә әзрәк кенә сезнең кылларыгызны чиртеп тартып кына карадым. Такмаклар. Әйдәгез әле, егетләр, кызлар. Эх, үзебезчә. Әйттерик әле бер. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырлыйк әле, иптәшләр. Иптәшләр, иптәшләр үзебезнеке, бәлки гаеп итмәсләр. Җырлыйбыз да, көләбез дә, весел күңелләребез. Шулай шул. Весел күңелләребез, тагда шулай үтәр микән алдагы көннәребез. Безнең ансамбль данлыклы, безнең исем Агыйдел. Безнең исем Агыйдел, кайдан болар дип сорама, җырларыннан таный бел. Һасса! Актанышта җыелдык та Агыйделдән кузгалдык. Казанга. Агыйделдән кузгалдык. Җыр биюләребез белән бөтен илгә танылдык. Агыйделнең концертларын халкыбыз бик яратты. Шулаймы? Шулай шул, халкыбыз бик яратты. Безнең бергә булуларга ярты гасырлар артты. Дөрес, дөрес. Hey, ансамбльнең өлкәннәре, яшьләре зур булса да. Нишләгән? Яшьләре зур булса да, һаман сәхнәдә йөриләр, комнары коелса да. Җавап, җавап. Ансамбльгә яшьләр килә яңа дөнья ачарга. Яңа Дөнья ачарга. Өйрәнеп киләләр инде көйгә дөрес басарга. Һас! Һа! Һа! Һас! Сер бирмәгез, егетләр. Шомарабыз, ялтырыйбыз, ерак юлларда йөреп. Ерак юлларда йөреп, инде бүген танылабыз, җәвиткә миткә килеп. Һас! Опа! Һасса! Ансамбль чыгышын күрмәгәннәр күрсеннәр. Hey, күрмәгәннәр күрсеннәр, булмады дип димәсеннәр, булдырдылар дисеннәр. Булмады дип димәсеннәр, Булдырдылар дисеннәр. Һасса! Һасса! Булдырдылар дисеннәр. Эх, эх, афәрин, егетләр. Ай, афәрин. Сез инде җәвиткә миткә килеп кенә танылмадыгыз, сез инде күптән танылган коллектив. Шуңа күрә Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Алкышлар аларга, рәхмәт сүзләре аларга. Хоп, хоп. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырлыйк әле күп итеп. Бергә булган вакытларны онытылмаслык итеп, бергә булган вакытларны онытылмаслык итеп. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, җырламый тормыйк әле. Яшь вакытта гомерләрне бушка уздырмыйк әле. Яшь вакытта гомерләрне бушка уздырмыйк әле. Айли, айли, бушка уздырмыйк әле. Айли, айли, бушка уздырмыйк әле. Опа! Санасаң, санамасаң да, санасаң, сәгать. Җырлап диеп яшик әле, дөнья үзебезнеке. Җырлап яшик әле, дөнья үзебезнеке. Әйдә, дуслар, җырлыйк әле. Уйнаган гармуннарга, ал чәчәк күк яшик әле, бирешмик кайгыларга. Ал чәчәк күк яшик әле, бирешмик кайгыларга. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле кызларына, егетләренә зур итеп рәхмәт. Чыннан да сездән дә бәхетле коллектив юк. Беләсезме? Чөнки сезнең үзегездә танылган композиторлар Инсаф Хабибуллин дисезме? Укытучылар Робсин Мусиннар һәм инде кемнәр генә юк җәмәгать, күпме талант ияләре. Шуңа күрә дә бу коллективка уңышлар телибез. Ә инде капка төбенә Кәмит Җәвиткә килгән өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Исән сау булыгыз. Кабат очрашулар насыйп булсын. Тарт гармуныңны. Аса! Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз. Без сезне яратабыз!